Аллах Раббыбыз безгә бик зур ниғмәт биргән. Һәм ул да булса вакыт, без аны беләбез инде, аның кире кайтмаячагын һәм инде үтеп китәчәген. Һәм менә шушы вакыт аркылы без күп кенә әйберләрнең мәгънәсенә вакыт үткәч кенә төшенәбез. Һәм заманда менә шу намазга басып килгән чорда зур яшьтәге хәзрәтләр дин ул әдәп, әхлак ул диндер дип әйткән сүзләренә ничектер җиңелрәк карый идең, ләкин вакытлар үткән сайын, еллар үткән сайын әкренәп чынлап та шулай икәнлегенә төшенә киләсең. Әдәпсез, әхлаксыз дин юк икәнен без аның инде вакыт үткән сайын аңлыйбыз. Һәм башка менә шушы Аллаһ Тәгаләнең билгеләгән кануннарында вакыт аркылы без аны аңлыйбыз, вакыт фильтры аркылы үткәреп кенә без аның мәгънәсенә, хакыйкый мәгънәсенә төшенәбез. Һәм шәригатебездә шушы әхлак мәсьәләләренә кагылган иң зур темаларның берсе, аны еш сөйлибез вагызларда да, ул әти-әнигә карата күркәм муамәлә мәсьәләсе. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръанда әйтә: وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا ди. Аллаһ Тааля билгеләде ди. Када кылды, фарыз кылды. Аллаһ Таалядан башкага гыйбадат кылмаска һәм әти-әнигә карата күркәм муамәләдә булырга ди. Бу аятның инде ахырга хәтле укып тормыйм, мәгънәсен генә укып китәсе килә. Менә шушы аяттан күренгәнчә Раббыбыз Аллаһ Тәгалә әввәл үзенә тиңдәшлек кылмаска, аңа тиңдәшлек кылмыйча гыйбадат кылырга куша һәм соңыннан ата-анага карата изгелек кылырга куша, әмер итә. Бу аяттагы када сүзе Аллаһ Тәгаләнең билгеләде, фарыз кылды дигән мәгънәсен аңлата. Аллаһ Тәгалә аны катгый рәвештә билгеләде, Аллаһ Тәгалә аны фарыз кылды. Кызганычка каршы бүгенге көндә biz аны шушы мәсьәләләрне әти-әнигә карата булган күркәм муамәләдә булырга тиешле мәсьәләләрне соң гына аңлап җиткерәбез. Без аны акыл белән аңлыйбыз, йөрәк белән әле без аны үткәрә алмыйбыз, кичерә алмыйбыз. Кызганычка каршы менә шу алдан сөйләнгән әйбер вакыт үткәч кенә, һәм ул үткәч кенә. Кай вакытта без аларны югалткач кына без аларга бу дөньяда кирәкле игътибарыбызны биреп бетермәгәнне аңлыйбыз, төшенәбез. Шуңа күрә, азиз кардәшләр, инде кемнәрнең әти-әниләре исән, әйтәсе килә, барып вакытыгызны кызганмагыз, ул вакыт үтә дә китә, барып әти-әниләрегезне кочаклап торыгыз, чөнки алай да сез минем бар дип әйтергә булсын. Аллаһ Субханаһу ва Тааля Куръанда әйтә: кешегә без ата-анасына изгелек итәргә әмер иттек. Баланы анасы зәгыйфлек өстенә зәгыйфлек белән күтәрде. Ягъни корсагында авырлык белән күтәрде һәм авырлык белән тудырды. Һәм аның баласын имәзүе 2 елдыр. Дәхи кешегә миңа һәм ата-анаңа шөкер ит дип боердык. Бит ахырда миңа кайтырсыз ди. Аллаһ Тәгалә беренче чиратта үзенә шөкер итәргә һәм ата-анага шөкер итәргә куша. Монда Аллаһ Субханаһу ва Тааля билгеләми аларның мөселманмы, мөселман түгелме икәнлекләрен. Гомуми рәвештә әйтә: әти-әнигә әнишкурли ва ливалидейк ди. Миңа һәм ата-анаңа шөкер ит ди. Һәм менә шушы мәгънәләрне инде күп кенә галимнәр шушы аятларга аңлатма биреп, төрледән төрле фикерләрне әйткәннәр. Һәм менә бик кызык кына бер фикерне әйтеп китәсе килә. Суфиян ибн Уяйна дигән галим әйткән: "Ман салла салаватил хамса фақад шакара Аллаһ Тааля, ва ман да'a ливалидейхи фи адбарис салавати фақад шакарахума ди." Кемдә кем 5 вакыт фарыз намазын үтәсә, ул Аллаһ Тәгаләгә шөкер иткән булыр ди. Кем шушы намазлардан соң әти-әнисенә вакытын кызганмыйча, ашыкмыйча дуга кыла икән, ул әти-әнисенә шөкер иткән булыр ди. Менә
biz еш кына күрәбез инде, фарыз намазларны укыйбыз да, турып чабабыз намаздан, мәчеттән, яисә Коръан укыганда, әллә берәр инде куркыныч сихер укыйлармы? Кешеләр бурлалар да артка чыгып чабалар. Юк бит шунда менә шу мәрхүмнәргә багышлап, Аллаһ Тәаланың сүзе, кәламе булган аятларны тыңлаган өчен дә һәрбер хәрефе өчен 10 савап бирелә. Шушыны тыңлап бетереп, бидгать димичә генә ихластан ниятләп шушыны дуга кылсак, ул бик хәерле булыр иде. Ләкин без ашыгабыз, кая ашыкканны белмибез. Ахыргы барып җитәсе урыныбыз ул кабер, икегә бер күмеп куялар, бөтен булган әйберне салдырып алалар, бетте. Менә синең бөтен дөньяң калды, ул синең варисларыңа калды, син китәсең менә шу ашыгуың белән. Һәр бер минут, һәр бер мизгел безне үлемгә якынайта. Һәм инде без Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям безгә хәбәр иткәнчә, ахиратка бары тик үзебезнең инде гамәлләребез белән генә күчә алабыз. Бер әйберне дә алып китеп булмый, кызганычка каршы. Алып китеп булса, без аны төяп алып китер идек инде. Һәм Бухарида, Имам Бухарида китерелә, Абдуллах ибн Мас'уд радиллаһу анһу әйтте: "Мин ди Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямнан сорадым: Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, Аллаһ каршында, Газза ва Җалла каршында ди, иң сөекле гамәл нәрсә ул дип. Ул әйтте: вакытында укылган намаз ди. Соңыннан нинди дип сорадым? Ул әти-әнигә карата изгелек дип әйтте. Соңыннан нинди дип сорадым? Ул Аллаһ юлында җихад дип әйтте. Димәк, менә бу хадистан гына да күрәбез никадәр зур дәрәҗәгә Аллаһ Тәала куйганын шушы әти-әнигә карата үзеңнең бурычларыңны син үтәргә тиешлегеңне. Нинди зур дәрәҗәдә тора. Вакытында югыйсә бит инде ул Аллаһ Тәала 5 вакыт намазны фарыз кылды. Миграж Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямны миграж аркылы, ягъни 7 кат күккә күтәреп, аның дәрәҗәсе нинди зур. Һәм менә шу вакытында укылган намаздан соң ук әти-әнигә карата изгелек тора. Һәм ата-ана хаклары аларның мөселман булулары белән генә шикләнмәгән. Хутба башында, вагаз башында да шушы фикерне әйтергә теләгән идем. Хәтта алар диндә булмасалар да, аларның баласына карата хаклары бик зур. Чөнки күрәбез, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның ике туган инесе Гали радиллаһу анһу, Хулафа ар-Рашидин гәкрәп торган тугрылыклы халифаларның берсе, иң беренче ислам динен кабул иткән бала, иң зур фақихларның берсе, иң зур сахабаларның берсе радиллаһу анһу. Аның әтисе бик яхшы кеше иде. Дөньяви яктан караганда дип әйтгәндә, ул бик күп изгелекләр кылды, ул Абу Талиб. Ләкин инде үлер алдыннан ул Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга ата-анасының динендә, ягъни мушриклектә калачагын хәбәр итте. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям инде аның өчен дуга кылырга вәгъдә итте, ләкин Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллям, ягъни инде шушы мушрика икәнлекләре билгеле булгач, аларга дуга кылырга ярамаганлыгын Аллаһ Раббыбыз вахи кылды. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям Гали радиллаһу анһуга аның атасын Абу Талибны кәфенләп күмергә кушты. Чөнки бу хөрмәт ди. Ата-анасына карата баласы инде хәтта мушрик булса да, хәтта аның инде урыны җәһәннәмдә булса да, ул аны бу дөньядан узатканда зур хөрмәт белән узатырга тиеш. Һәм менә шушы хөрмәт ул ата-ананы юып, кәфенләп, мөселманча, исламча узатып җибәрүдер. Һәм инде Аллаһ Субханаһу ва Тааля әйтә Коръанда, менә шушы баягы фикерне дәвам итеп инде: "Ла янхакумуллаху аниллазина лам юқатилукум фид-дини ва лам юхриджукум мин диярикум ан табарруhum ва туқситу илейхим инналлаха юхиббул муқситин" ди. Мумтахана сурасы 8-нче аятта Раббыбыз Аллаһ Тәала әйтә: Аллаһ Тәала тыймыйдыр сезгә каршы сугышмаганнарны, динегез өчен сезгә каршы сугышмаганнарга һәм сезне йортларыгыздан кумаган кешеләргә карата күркәм мөгамәләдә һәм булырга һәм гаделлек кылуны ди. Дөреслектә Аллаһ Тәала гаделлек кылучыларны яратадыр ди. Һәм инде менә шушы күркәм мөгамәләнең кыяфәтенә килгәндә, нәрсәләрне үз иченә ала дигәндә, монда йомшак мөгамәлә, мәхәббәтләрен җәлеп итә торган матур сүзләр, шулай ук аларның нәфрәтләрен чыгара торган авыр сүз әйтүдән саклану кебек күркәм гамәлләрне әйтергә булыр иде. Һәм менә тарихыбыздан билгеле булганча, инде бер мисал гына китереп китәсе килә.
Бу мисалны сезнең әлбәттә ишеткәнегез дә, укыганыгыз да бар, ләкин бер каттан искә төшереп китик. Әбу Хурайра радиллаһу анху, Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва салламның инде иң тугры булган сахабаларның берсе, ул Даус кабиләсеннән була. Даусилар инде Даусилардан беренче булып Туфайл ибн Гамр ислам динен кабул итә, аның аркылы аның әтисе, әнисе, хатыны һәм инде Абу Хурайра радиллаһу анху. Һәм менә бу Даус кабиләсе озак кына ислам динен кабул итми. Ләкин ахырында Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям аларга карата дуга кылгач, алар бөтен кабиләләре белән ислам динен кабул итәләр һәм инде һиҗрат кылалар Мәдинәгә. Абу Хурайра радиллаһу анхуга килгәндә, ул инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямны ярату белән нык яратып инде ярата торган була. Инде кабатланга гафу итәрсез. Ул инде Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямга карата мәхәббәтенең менә шагылышы, Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям исән вакытта ул өйләнмәде. Ни өчен? Чөнки ул аның артыннан калмыйча билем таләп итә. Һәм инде Абу Хурайраның радиллаһу анхуның әнисе була. Әнисе мушрика була. Абу Хурайра инде күпме тапкыр инде әнисен дингә үндәп карый. Чөнки без беренче чиратта иң яраткан кешеләрнең инде безнең белән инде җәннәттә булуын телибез. Шулай бит инде. Шуңа күрә ул инде әнисен үгетләп карый, тегеләй итеп тә булай итеп, ләкин әнисен инде каты тора үзенең шушы динендә. Һәм көннәрнең бер көнендә инде ул аны билгеле бер вакытка калдырып тора. Һәм көннәрнең бер көнендә Абу Хурайра радиллаһу анху әнисенә кайтып шушы исламга чакыру сүзләрен җиткерә, әйтә. Һәм Абу Хурайраның әнисе аңа нык начар сүзләр белән инде җавап бирә һәм Абу Хурайра елый-елый Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям янына китә. Чөнки аның әнисе Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям турында начар сүзләр әйткән була. Һәм Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям янына бара һәм әйтә: "Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, мин ди әниемне чакырып карадым ди. Ул инкар итте шушы чакыруымны ди. Аның өчен дуга кылсаң иде, Аллаһ Тәала аны хидаяткә күндерсә иде ди." Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям дуга кылды. Абу Хурайра радиллаһу анху кайтып китте. Кайтып җиткәндә ди, аның ишеге ябылып куелган иде иштән һәм әнисе тукта ди. Һәм Абу Хурайра радиллаһу анху ишек төбендә көтеп тора, әнисенең гусул кыйнган тавышы ишетелә. Су шилтер-шилтер акканын ишетә. Һәм инде әнисе өстенә япмаларын киеп, киемнәр киеп, Абу Хурайра радиллаһу анхуга шәһадәт кәлимәләрен җиткерә. Һәм Абу Хурайра радиллаһу анху Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллям янына сөйнә барып җитә. Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям, сөйен, Аллаһ Тәала синең дугаңны кабул итте. Абу Хурайраның анасы ислам динен кабул итте ди. Һәм Абу Хурайра анасын шул хәтле хөрмәт итә торган була. Һәр көн сайын, һәр бер очрашкан сайын ул инде алар арасында менә шушындай бер сөйләм була, шушындай диалог була. Менә Абу Хурайра әйтә торган була: "Эй әнием, сиңа Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәтләре булса иде" ди. Әнисе дә: "Сиңа да Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте булсын" ди. Абу Хурайра әйтә торган була: "Мине кечкенә вакытта тәрбияләгәнең өчен Аллаһ Тәала сиңа мәрхәмәтле булсын." Абу Хурайраның әнисе җавап биргән: "Мин улыгайгач, миңа изгелекле булганың өчен Аллаһ сиңа мәрхәмәтле булсын" ди. Менә шушы диалог аларның һәр бер очрашкан сайын дәвам итә торган була. Без менә шушы әйберләрне кызганышка каршы ата-аналарыбыз исән вакытта унытып та калдырырга мөмкинбез. Менә шушы телебезне жәлләмичә, күсәк телләребезне сындырып, әз генә инде йомшак сүзләр белән аналарыбызга мөрәҗәгать итсәк, аталарыбызга мөрәҗәгать итсәк, бик күркәм булыр иде. Чөнки аларга бездән әллә ни күп кирәкми. Аларның инде безнең алар турында яхшы фикеребез аларның йөрәкләренә май булып ятыр иде. Һәм Абу Хурайра радиллаһу анху да кешеләргә дә менә шу ата-анага карата игелекле булырга, шушы игелекле булуны хирыслык белән өйрәтә торган булган. Бер вакыт берсе икенчесеннән зуррак булган ике кешене күрә. Алар бергә атлап киләләр. Һәм кешерәгеннән Абу Хурайра радиллаһу анху сорый: "Бу кеше сиңа кем була?" ди. Тегесе әйтә: "Бу минем әтием" ди. Абу Хурайра радиллаһу анху әйтә: "Аңа исеме белән эндәшмә, алдыннан атлама, аннан алдан утырма" ди. Менә шушындай кагыйдә өйрәтеп калдыра. Әтиеңә әти яисә әтием дип эндәшергә, алдыннан атламаска һәм аның артыннан гына йөрергә, аңа хөрмәт күрсәтергә Абу Хурайра радиллаһу анху өйрәтеп калдыра. Аларга кем моны өйрәткән? Аларга Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям өйрәткән. Алар Пәйгамбәр саллаллаһу алейхи ва саллямның мәдрәсәсен тамамлаган кешеләр буын булып тора. Һәм инде шулай ук ата-анага
синең аркылы тел теш тигерү ул шулай гөнаһ була. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә торган булган, дөреслектә зор гөнаһларның берсе дие кешенең ата-анасын сүгүедер дие. Сорыйлар, ничек соң ул мөмкинме соң ул, эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям дигәч, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә: "Ясуббу ар-раҗулу аба-ар-раҗули фаясуббу абаһу" ди. Бер кеше икенче кешенең атасын яисә атасын сүгер ди, тегесе җавап итеп моның атасын сүгер ди. Менә шушылай итеп ата-ананы сүгүгә син сәбәпче буласың һәм менә бу зур гөнаһларга керә. Бүгенге көндә инде аның инде турыдан-туры сүгү очраклары да еш кына күренә, еш кына кабатлана. Инде бала-чага үзен хаклы дип уйлый һәм син бер кеше әйтмешли баласын сүккәндә бер кардаш шулай сөйләгән иде, әти сүккәндә дип, мин ак әйберне кара дип әйтәм икән, син аны кара итеп кабул итәргә тиешсең дип әйтте ди. Менә шулай итеп, ягъни инде әти әнигә каршы килмәүне менә шулай шушы ата шушындай юл аркылы, сул аркылы сеңдергән. Һәм хутба башында шундый бер фикер әйтелгән иде, вакыт үтә дигән. Вакыт үтә, бу дөньядагы бөтен әйбердә үтә. Дөнья үзе дә бетә, үзебез дә бетәбез. Фақат бер Аллаһ Тәгаләнең мүбарәк булган йөзе генә калыр дип әйтә бит Аллаһ Тәгалә Коръәндә дә. Һәм вакыт үтә, кай вакыт инде балалар ата-аналарын узып китәләр, Аллаһ хузурына күчәләр, кай вакыт ата-аналар инде узып китергә мөмкин нәрсәне. Һәм менә шушындан без алар вафат булганнан соң да игелек кылу юллары инде күрсәтелгән, китапларыбызда аңлатылган. Менә шунда инде 4 юлны гына кыскача карап китәсе килә. Димәк, әгәр дә синең ата-анаң вафат булса, ничек итеп син аларга игелек кыла аласың? Беренчесе, әлбәттә, алар өчен тәүбә истигъфар кылудыр. Чөнки Коръәндә Ибраһим алейхиссаламның дугасы, без аны еш кыла торган дуга, бик матур дуга. Ибраһим алейхиссалам мөрәҗәгать итә: "Рабби җ'альни муқимас-салати ва мин зуррияти, Раббана ва тaqabbal дуа, Раббана гфир ли ва ливалидайя ва лилмуъминина йаума якумул хисаб". Эй Раббым, мине намазны торгызучылардан, намазны үтәүчеләрдән кыл, һәм минем нәселемне шундыйлардан кыл. Эй Раббым, дугамны кабул ит. Раббыбыз, мине гафу ит, ата-анамны гафу ит, һәм бөтен мөэминнәрне гафу ит кыямәт көнендә хисап өчен торгызылгач, кыямәт хисабы инде торгызылган көнне дип. Һәм димәк, беренчесе истигъфар, тәүбә истигъфар кылу. Чөнки беребез дә фәрештә түгел, бөтенебез дә хаталы, бөтенебез дә кимчелекле, тәүбә истигъфар кылу тиешледер. Икенчесе, алар өчен дуга кылу. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллямның хадисеннән күрәбез бит инде, адәм баласы үлгәч, аның гамәлләре киселә, 3 эштән кала. Аның берсе садакатул җария, икенчесе файдаланыла торган гыйлем, һәм өченчесе ата-анасы өчен дуга кылучы изге бала. Һәм димәк, үзеңнән соң изге бала калдыра аласың икән, бу синең өчен ахирәттә дә бик зур фазилат булачак. Һәм өченчесе, ата-ананың нәзерләрен, васыятларын үтәү, кафаратларын түләү. Үти алмаган намазлары өчен, тота алмаган уразалары өчен анда шариғатыбызда аңлатылган бит инде һәр көне өчен бер фитр садакасы күләмендә бирелү тиешледер дип. Һәм инде 4нчесе, алар исеменнән садакалар бирү. Моны кайберәүләр инде шикләнеп карыйлар, шундый фикерләрендә әйтүчеләр бар, садакалар үлеләргә файда китермәс, укыган Коръәннәр үлеләргә файда китермәс диючеләр дә бар. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям янына Саат ибн Убада радиллаһу анһу килә, һәм аның инде анасы вафат булган була. Һәм Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллямга мөрәҗәгать итә: "Я Расулаллаһ саллаллаһу алейһи ва саллям, инна умми туфият ва ана гаибун ан хади". Эй Аллаһ илчесе саллаллаһу алейһи ва саллям, мин булмаганда, гаиб булганда, мин булмаганда анам вафат булды ди. Һәм فهل ينفعها شيء إن تصدقت به عن هذه. Әгәр дә мин аның исеменнән берәр нәрсәне садака итеп бирсәм, аңа ул файда китерерме ди? Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте: "Нәгам, әйе" дип әйтте. Шуңа күрә, хөрмәтле җәмәгать, шушы хутбабызны, вагазыбызны инде йомгаклап әйтеп китәсе килә. Бер-беребезнең кадерен белик. Беренчедән, бу дөнья ул үтүче.
бездә үтүчеләр, бездә бетүчеләр. Пәйгамбер Аллаһ Раббыбыз әйткәнчә: "Иннака мәйту ва иннахум мәйтун" ди. Син дә мәйт, эй Мөхәммәд, булар да мәйтләр ди. Ягъни шушы мәйтнең максаты үлүчеләр дигәнне аңлата. Без бөтенебез дә үлүчеләр. Дөнья фәни дөнья ул. Тырышабыз тырышуын, ләкин бер тиенгә дә тормый торган әйбер бөтенесе кала. Раббыбыз хузурына фақат изге гамәлләр белән генә күчә алабыз. Һәм инде икенчедән менә шушы әхлак нормаларын, әхлак кагыйдәләрен үтәргә, тормышыбызга кертергә тырышыйк, чөнки чынлап та ул әхлак, ул дин, диннең төп чагылышы. Һәм инде тагын менә шушы хутбәгә хас рәвештә әйтәсе килгән әйбер, ата-аналарның инде кадерен белсәк, безнең дә балаларыбыз безнең кадерләребезне белер, иншааллах. Кемнең әти-әнисе исән, кайтып кочаклагыз, 5 минут вакытыгызны җилләмәгез, шалтыратыгыз, хәлләрен белегез. Инде синең күркәм мөгамәлә түгел икән араңда, әтиң яки әниң арасында андый хәлләр дә булырга мөмкин. Аларга буйсын турылысынча, чөнки алар сиңа хаклырак. Алар сиңа каршы көрәшмәсәләр, диннән чыгарыр өчен сине, Аллаһ Тәгаләгә тиңдәшлек кылыр өчен сиңа каршы көрәшмәсәләр, син аларга тулысынча итагать итәргә тиешсең. Кочаклап әйтегез: "Алайда сез минем бар" дип, Аллаһ Тәгалә алайда сезнең белән мине нигъмәтләндергән дип. Һәм әгәр дә инде вафат икән, икесе яисә берсе, алар өчен инде дугаларны кызганмыйча кылыйк. Ул Ясинен дә укыгыз, башка сүрәләрен дә укыйк, иншаллах. Раббыбыз Аллаһ Тәгалә барыбыздан да разый булсын. Инде бу хутбәдә сөйләнгән бөтен хак сүз ул Аллаһ Тәгаләдән, бөтен киткән хата кимчелекләр ул әлбәттә үземнән. Аллаһ Раббыбыз һәр барчаларыбызга да мәрхәмәтле булсын. Бар урыннарыбызны җәннәтләрдән кылсын. Ахыр сулышларын сулаганда да Аллаһ хузурына мин мөселман хәлендә күчүләребезне насыйп итсен. Аллаһ Тәгалә безгә карата, ата-аналарыбызга карата мәрхәмәтле булса иде. Иң бүйек җәннәтләрдә шунда бергә алар белән бөтенебез бергә шунда очрашып, мәңгегә калырга һәм иң зур нигъмәт Раббыбыз Аллаһны күрү нигъмәтенә ирешүләребезне насыйп итсә иде. Ва aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li sa'iri jama'atil muslimin innahu huwal ghafurur rahim al jawadul karim as-sami'ul alim as-sami'ud du'a.